Педагогларның август конференциясы мәгариф хезмәткәрләренең үткән уку елы дәвамында ирешкән уңышларына, белем бирү үзенчәлекләренә карап, уңышлы эшләүчеләрне бүләкләү белән дә тантаналы төс алды. Мәгариф өлкәсендә яшь буынны укыту һәм тәрбия эшендә ирешкән уңышлары өчен 50дән артык педагог тәбрикләнде. Район башлыгының мактау кәгазенә 11 мәгариф хезмәткәре лаек булды. Татар теле һәм әдәбияты укытучысы Хайретдинова Фәридә Саев кызы. Яшь буынга белем һәм тәрбия бирүдә зур өлеш кертү һәм күп еллык намуслы хезмәте өчен мәгарифтәге казанышлары күкрәк билгесенә районыбызның 10 мәгариф хезмәткәре лаек булды. Булардан тыш бер төркем мәгариф хезмәткәре министрлыкның, район башлыгының һәм башкарма комитетның мактау грамоталары, рәхмәт хатлары белән бүләкләнде.